Әмир ауырып киткән. Әйбәт түгел әле бу. Нишләргә соң? Очрашуны үткәргә кирәк бит. Авыру сырап килми шул. Әминә, хәерле иртә. Минем кабинетка кереп чыгыгыз әле. Ярый, көтәм. Әйе? Исәнмесез, Әминә ханым. Керергә ярыймы? Әйе, Әминә, узыгыз, утырыгыз. Әминә, без бик җаваплы очрашуга әзерләнәбез. Сез бу турыда беләсез инде. Әмир документларны әзерли башлаган иде, ләкин авырып киткән. Сез миңа ярдәм итә алмассызмы? Тәрҗемә итәсе документларыгыз да күп инде беләм, ләкин башка ышанычлы кеше юк. Үз эшләре дә бик күп. Алар өлгерә алмаслар. Сез эшли алырсыз, шикләнмим. Ярар, Әминә ханым. Ярдәм итәрмен. Ышанычыгыз өчен зур рәхмәт. Мин нәрсә эшләргә тиеш соң? Рәхмәт, Әминә. Башта Әмир өстәлендәге папкаларны карарга кирәк. Анда исемлекләр булырга тиеш. Ул берничәсен хат аша да җибәрер. Очрашуга киләсе һәр кешегә шалтыратырга һәм тагын бер тапкыр мәгълүматларны тикшереп чыгарга кирәк. Сорауларыгыз булса, Әмиргә шалтыратырсыз. Ярый. Мин хәзер исемлекләрне карыйм. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Монысы да хәл ителде. Кәрим әфәнде, хәерле көн, хәлләрегез ничек? Яхшы, рәхмәт. Сез офиска кайчан киләсез? Ярты сәгатьтән? Бик яхшы. Сөйләшәсе сүзләр бар иде, көтәм.